Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда бу атнада мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Свердловский өлкәсе Үрмәкәй авылы мисалында татар телен саклау үрнәкләре. Бездән матуррак сөйләшә, әдәбишәрәк сөйләшә. Инә әйтеп әйтми, мине әни әйтеп әйтә. Үзе ниядер шулай өйрәнде. Без үзебезне әйтеп әйтәбез инде бияклар. Ул әни әйтеп әйтә. Ульяновский өлкәсендә үзешчән театрларның төбәк-ара фестивале төгәлләнде. Январдан бері калдырмен да, калдырар чыгым да yok, yılı boyu yüreğimde Allah'ın sağlık gerek. Рәссам Илгиз Исхаков күргәзмәсе. Үзенең караклары белән дөнья кичә. Менә молодец. Аннан соң ул ярдәмчел, ихлас, тире, менә йоклап йөрми, эре бакмаган кеше менә шундый эшен менә шундый булырга тиеш. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерәм. Татарстан Республикасыннан читтә урнашкан татар авылларында заманча белем бирү нинди булырга тиеш? Уку, укыту һәм тәрбия программаларында ана теленә игътибарның нинди дәрәҗәдә булуы зарур? Халык традицияләрен ничек сакларга һәм үсеп килүче буынны моңа ничек җәлеп итәргә? Әлеге сорауларга җавап эзләп безнең Уралдагы хезмәттәшләребез Свердловский өлкәсе Түбән Серга районы Үрмәкәй авылына юл тотты. Биредә балаларны тәрбияләү белән авылның барлык учреждениеләре дә шөгыльләнә. Ана теле мәктәптә татар тел дәресләрендә генә түгел, татар мөхитендә сеңдерелүен яхшы аңлыйлар биредә. Үрмәкәй авылының отамасы Ират исеменнән барлыкка килгән. Бүген Сала Түбән Серга муниципаль районының иң имин, мул тормышлы авылларының берсе. Үрмәкәйдән 5 чакрым ераклыкта Михайловский шәһәре урнашкан. Биредәге сәнәгать оешмаларында үрмәкәйлеләр дә хезмәт итә. Калганнар фермерлык хуҗалыгында һәм эшмәкәрләр булып эшли. Авыл 16 урамнан 293 йорттан тора. Исәп алу буенча авылда 835 татар милләте, 5 башкорт милләт кешесе һәм 10 урыс кешесе яши. Авылыбызда барысы 850 кеше. Авылда яшәүчеләрнең саны тотрыклы. 30 ел элек Үрмәкәй авылы мәктәбендә 200 бала укыса, бүген бу сан бераз кимегән. Сала руслаштырудан котылып кала алмаган. Шуңа күрә уку йортында татар теле һәм әдәбият дәресләре 1нче сыйныфтан алып 9нчыга кадәр генә. Атнага 1 сәгать укытыла. Моңа да карамастан Свердловский өлкәсе Түбән Серга районы Үрмәкәй авылы мәктәбе укучылары ел саен татар телендә сәнгатьле укучылар бәйгеләрендә, татар теле һәм әдәбияты буенча өлкә һәм төбәк-ара олимпиадаларында яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Татар тел белән проблемалар бар инде, әлбәттә. Татар тел безнең үзебезнең әти-әни теле кирәк дип уйлыйбыз. Балалар да аны аңлый кирәклеген һәм сөйләшергә бик нык тырышалар. Үзебезнең уральский диалектта булса да сөйләшергә алар тырышалар һәм беләләр дип уйлыйм. ТНВ каналын даими карап баручылар Динә Афризунова белән инде таныш. 4 яшеннән бу кыз татар шигырьләрен яттан сөйли. Без исә аны сокланып тыңлыйбыз. Күршем бер көн базардан алып кайтты бер кәҗә. Оныталмыйм бу мутлыгын аның шушы көнгәчә. Кәһәр сугсын, җиргә тсынулы мәтсез кәҗәгә. Нинди каты кыйнап та җитмәде бит әҗәле. Көндә килә бакчама, мод басып таякларын. Кыйып, кырып бетерде, кәбестәм кыякларын. Динәнең әнисе Үрмәкәй авылы мәктәбендә математика дәресләрен укыта. Буш вакытта кызы белән шигырь ятларга яраталар. Өйдә татарча сөйләшергә тырышабыз. Үзебездә урысча бит күбрәк. Скандырып куябыз инде. Акценты юк, татарча сөйләшергә белә. Бездән матуррак сөйләшә, әдәбишәрәк сөйләшә, күбрәк шигырьләр белән аңа татар теле бирелгән, җыр аша бирелгән. Шуңа күрә ул бездәге инә әйтеп әйтми, мине әни әйтеп әйтә, анысы безгә миңа инде бик сөендерә. Әни дип үзе ниядер шулай өйрәнде. Без үзебезне әйтеп әйтәбез инде бияклар. Ул әни дип әйтә, әдәбишә, матур итеп сөйләшергә тырыша инде. Авыл клубы үрмәкәйлеләр өчен яраткан ял итү урыны. Бүген биредә үзенчәлекле бәйрәм. Ак калфак фольклор ансамбле төркеме укучыларга Дәүәнидә кунакта дигән этнографик тамаша күрсәтергә әзерләнә. Бик тесно эшлибез. Алар безгә булышалар, без аларга булышабыз. Бик тату, алхамдулилlah, яшибез. Авылда шулай да. Аныңсыз булмый. Татулык иң беренче. Без Урал татарлары династиясынан
Bizim элек әби бабайларыбызда, әти-әниләрдә менә көннәрдән арып, эшләп, мал туарларын карап, ашатып, эчертеп япканнан соң инде әниләр арбазларга кичтән инде бер-берсенә кич утырга йөргәннәр инде. Элек бит телевизорлар булмаган инде. Хәзерге кебек карап утырырга. Кичтән утырганда бер-берсенә күрше тирәләр, башка авылдашлар да бер-берсенә җыелышып, шулай кичен үзләренең вакытларын үткәргәннәр инде. Менә шул кичке утырудан менә Оршук бәйрәме, Оршук өмәсе дигән үткәргәннәр инде алар. Төрле нәрсәләр инде. Менә Оршук өмәсен шуны әйтеп китәсе килә инде. Бәйрәмнең төп өлеше сәхнәдә бара. Дәү-әни Хуҗабикә балаларга Урал татарларының милли киемнәре, тамбур шигүләре турында сөйли. Ак калфак фольклор ансамбле төркеме укучыларны борынгы җырлар, биюләр һәм уеннар белән таныштыра. Үрмәкәй балалары өчен мондый чаралар еш үткәрелә. Аларны туган авылның тормыш көнкүреше, гореф-гадәтләре, милли ризыклар белән таныштыралар. Олылар әйтүенчә, моның белән алар яшь буында татар халкының мәдәниятенә мәхәббәт тәрбияли. Һәм балалар үз чиратында аны саклап калып, үскәч киләсе буынга тапшыра алырлар дип ышаналар. Алия Садыкова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловский өлкәсе. 27 март халыкара театр көне. Һәр елдагыча шулай гадәткә кергән, бу көнне Ульяновский шәһәрендә үзешчән театрларының төбәк-ара фестивале тәмамлана. Татарстанның атказанган артисты, борынгы Сембер шәһәрендә туып үскән Барый Тарханов исемендәге әлеге чара үз мәйданчыгына ел сайын өлкәдә эшләүче театрларны гына түгел, Татарстан, Чуашстан коллективларында җыя. Быелгы фестивальдә 78 үзешчән сәнгать остасы катнашты. Аларның чыгышын 2 ай дәвамында 2000-гә якын тамашачы карады. Фестивальнең ябылу тантанасы һәм анда катнашучы үзешчән артистлар турында безнең төбәктәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин сөйләр. Әлге фестиваль өлкә татар милли мәдәни автономиясе белән татар мәдәният үзәгенең соңгы еллардагы иң уңышлы проектларының берсе. 2 ай дәвам иткән бу мәртәбәле мәдәни чарада авылларда эшләүче театрлар гына түгел, Ульян шәһәрендәге үзешчәннәр дә бик теләп чыгыш ясый. Образга кереп, чын итеп сәхнәдә булган вакыйганы чын итеп, дөрес итеп, тулысы белән тамашачыга җиткерә белделәр. Фестиваль барышын күзәтеп, үзешчәннәрнең сәхнәдәге осталыкларын карарга тамашачы һәр шимбә, якшәмбе сайын зал тутырып йөрде. Молодцы, мои үзешчәннәр, яхшы алып баралар, бик әйбәт, шадыр. Шатланып киләбез. Балаларны, якыннарны, менә дусларыбызны алып киләбез. İnşallah. Yanvardan beri kaldırmayım da kaldırarak çıkım da yok. Yılı boyu yüreğimde Allah bize sağlık gerek. Көңелемне биреп карадым. Һәрбер спектакльгә килергә тырыштым. Беренче спектакль язмыш дигәнне елап-елап карадым. Шуны хәтле шады. Яңамалыклы районы Урта Исәнтимер авылы халык театры бу фестивальне бер елны да калдырмый. Быел алар Семберләргә 8нче премьераны күрсәтә. Театрның җитәкчесе Рәйсә ханым белдергәнчә, спектакльне куярга бөтен авыл булыша. Декорацияларга да андый акчаларыбыз юк. Безнең авыл халкыбыз нәрсә кирәк дип, кемдә нәрсә барын биреп, шулай менә ничек әйтергә, безнең менә инде сәхнәдә торган әйберләрнең санап китсәк, кайсысы кемдән алган, ярты авылны санап чыгарга мөмкин. Быелгы фестивальнең тагын бер әһәмиятле ягы ул театрларның татар драматургиясе классикасына игътибар итүдер. Фестиваль программасында Галиаскар Камал, Ризван Хамид, Туфан Миңнуллин әсәрләрендә күрергә була иде. Татарстанның Апас районы халык театры Туфан Миңнуллинның Диләфрүзгә 4 кияү комедиясын алып килгән. Дөресен генә әйткәндә, менә вәзгыятьтә бит инде бик каты авыр ситуация бара хәзер. Шуңа күрә дә халыкка авыр кабул ителмәсен өчен комедия сайладык. Апас халык театрында уйнаучылар башлыча барсы да мәдәният тармагында эшләүчеләр. Диләфрүз ролен район мәдәният театрының сәнгать җитәкчесе Рамиля Вавилова башкарды. Әлбәттә, төрле рольләр була, авыррак рольләрдә, ләкин безнең режиссерыбыз Фириш шул кадәр яхшы итеп аңлата. Һәм рольләргә кирип китергә җайлы. Инде бүгенге спектакльгә килгәндә Диләфрүз роле гади авыл кыз баласы. Нәкъ безнең кебек шая, әрсез кыз һәм әлеге рольгә кирип китүе авыр булмады. Иске Кулатка районы театрында да районның авыл мәдәният йортларында эшләүчеләр чыгыш ясый. Һәр авылда да безнең мәдәният
йортларында да төрле түгәрәкләр эшләп килә. Ул җыр булса, бию булса, театр түгәрәкләре дә бар. Менә бүгенге катнашкан тамашада, спектакльдә, менә рольләрне башкаралар шул түгәрәкләрнең җитәкчеләре. Булай халык күп йөри авылларда, сагынып каршы алалар. Күршедәге Буа районыннан быелгы фестивальгә 2 коллектив килде. Аның беренчесе шәһәрнең ветеринария техникумы булса, икенчесе район мәдәният йорты каршындагы халык театры. Алар Семберләргә Айгөл Әхмәтҗанованың "Җаным жәл түгел сиңа" комедиясен алып килгән. Әсәр комедия жанрында булса да, ул хәзерге заманның иң мөһим проблемаларын яктырта. Хәзерге заманда аерылышлар бик күп. Аның сәбәбе нәрсәдә? Без бер-беребезне күрмибез. Һәрберебез телефонда, бер-беребез белән сөйләшмибез, аралашмыйбыз. Шуннан китә талашу. Менә бу спектакль халык өчен үз-үзен яннан карап, бераз гына туктале. Минем тормышым миндә шундый бит. Минем тормышымда да шулай бит. Ник мин шулай эшлим икән? Бәлкем үзгәреп караргадыр диеп халык уйласын өчен куйдым мин бу спектакльне. Оештыручыларның әйтүенчә, быелгы фестивальдәге спектакльләрдә яшьләр бик күп катнаша. Появились новые молодежные театры, и в спектаклях принимают участие много молодежи. Это хороший знак, поскольку, значит, театральное искусство живет, оно имеет будущее. Гадәттәгечә фестивальнең ябылу тантанасы халыкара театр көнендә уза. Анда бу фестивальдә катнашкан һәр коллективка да Ульяновск мәдәният министрлыгының үз номинацияләрендә җиңүче дипломнары, кубоклары һәм Төбәк татар автономиясенең бүләкләре тапшырылды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Рәссам Илгиз Исхаков күргәзмәсе. Үзенең караклары белән дөнья кичә. Менә молодец. Аннан соң ул ярдәмчел, ихлас, тире, менә йоклап йөрми, эре бакмаган кеше менә шундый булырга тиеш. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерә. Ул Приморье крайы Находка шәһәрендә хезмәт иткән. Карапларга булган мәхәббәте шуннан башланган да инде. Рәссам буларак әле һаман белем юлында. Сүзебез үзенең шәхси күргәзмәсенә чакырган рәссам Илгиз Исхаков хакында. Төсләр, иркенлек, белем, хис дәрьясы бергә яши аның картиналарында. Халкыбызның тарихы, рухы белән бәйләнеш аларны тагын да байыта. Сезне дә Илгиз Исхаков күргәзмәсенә чакырабыз. Безнең һөнәребез гаҗәеп кешеләр белән танышу мөмкинлеге бирә. Татарлар тапшыруы һәр вакыттагыча дөнья гизә. Бүген без, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне кораблар белән дөнья гизәргә чакырабыз. Нәкъ менә кораб дип атала әлеге күргәзмә. Илгиз Исхаковның 22 картинасы эленгән, барысы да кораблар белән бәйле. Монда Татарстан корабы, Яшел Үзән һәм башка бик күп җирләрдә бүген хезмәттәгеләр дә, инде лаеклы ялдагылар да тасвирланган. Бусы минеке менем бу армиядә ясаган идем мин моны прямо андук инде утырганда үземнең кулдан, үзем вис ситеп, монда инде минем бу элекке бит инде флешкалар юк иде. Монда инде минем үземнең бөтен биография бу альбомда. Там ничек киткән армия сафларына, авылда бит инде проводлар үткәрәләр иде армиягә зату вакытында. Шулар да бар монда, рәсемнәре, кемнәр булган, андайлы адреслары да бар. Кая и армиягә затканда нинди автобус белән киткәне тоже бар монда. Безнең ул вакытта КАМАЗ иде, юллар бик начар иде, асфальт юк иде безнең якта шул авылда. И безнең авылда шул безнең якларда колхоз автобусы дияләр иде инде ул бар. Шуның белән затканнар иде без мине армиягә. Без икәү киткән идек классташ малай белән. Ул да монда бар, мин ясадым аның. Бүген дә әлеге альбом илһам чыганагы булып хезмәт итә аңа. Мин шәхсән үзем маршрутта хезмәт итеп кайткан егетләргә үлеп гашык булайдым. Көнләшә идем, якты белән каралы. Аларның теге кара киемнәре, теге көлеш шалварлары, висказырки инде әйтәм бит, хустан язасың. Һәм инде безнең бына дустыбызга килгәндә, шуннан да анда менә бөтен ир-егеткә хас һөнәрләр бар. Ул юлны менә туя. Машинага утырып, алар кайларда гына булмадылар безнең рәссамнар белән. Менә шуннан да югалып калмый торган
шын татар жігіті біріншіден. Міне деген ұллар өстірді. Уллары да спорт белән дә бәйле, музыка белән дә бәйле, сәнгать белән бәйле. Дөрес, Илгизләр өчен туган туфракның кеше булуы мөһим. Илгиз Илсур улы Татарстан Республикасының Буа районы Янтуган авылында дөньяга килгән. Бүген Яшелүзән шәһәрендә гомер итә. Ну инде авыл малай буларак тракторда йөрик, машинада, аларга да укылык. Әле мин әле дә дәвам итәм укуны. Хәзер инде дәвам итәм мин Чабаксарда укыйм, педагогический университетта. Әйе, укырга бер кайчанда соң түгел. Бүген Казанның 2-нче татар гимназиясында узган күргәзмә ул укучылар өчен дә бик файдалы. Бүгенге картиналар галереясы әлбәттә патриотик рухта да, беренче чиратта бирәктә укучы ир-егетләр безгә бик зур хезмәт күрсәтерләр, Алла бирсә. Чөнки без бала чакта яшермим, дәресләр вакытында утырганда да парта артында корабль бар ясап утыра иде. Корабльмы, танкмы? Яшерен әйбер түгел, чөнки егет кешегә бит инде гел кызыксына ул. Менә сорау шунда килеп туды безнең. Минем инде шәхсән. Сез менә бу корабларны ясарга ничек менә күңелегез беләнме, фикерегез беләнме ничек килеп чыктыгыз бу әйбергә? Хезмәт иткән вакытларда ничектер инде миңа уңай дип тоела. Олар бүтін ничектер кулдан үткән. Анда içinde йөрисең, йөрегән иде вакытында. Шуңа күрә карабны ясаганда үзеңне хис итәсең, шул içinde йөрегән сымак. Будто мин анда йөрим. Корабльнең проектын менә малайлар әйтә инде безнең менән хезмәт итүчеләр. Вот Илгиз шулай әдә шул корабльне карый geldiler дә инде. Мин кораб проектын табып, үзем фотосурәттән чиреп, диңгезен уйлап, һавасын тыеп инде анда теге тон, ничектер инде состояниесен табып, диңгезнең инде анар бит менә кайдыр диңгез тыныч, әнә тегендә бик каты шоулы, прямо ул как будто инде соңгы юлдагы сымак бара инде. Кайдыр басып кына тора кораблар. Гомумән сәнгать чаралары балаларга бик каты тәэсир ясый. Балаларга күрсәтергә кирәк рәссамнарны, аларның эшләрен, төрледән-төрле жанрларда иҗат итә торган рәссамнарны. Менә бу балага үсеш чорында бик нык тәэсирле әйберләр. Менә бу безнең гимназиядә 108-нче күргәзмә ачыла. Менә исеме буенча мәктәп программасында Дәрдемәнднең карап шигыре өйрәнелә. Безнең гимназиянең музеенда Россиянең рәссамнар берлеге әгъзасы Дифак Рәхмәти кулыннан эшләнгән менә шушы карап шигыренә багышлап язылган Шамаил эленеп тора. Менә без буларның бөтенесен шушы бер идея тирәсендә берләштереп, балаларга бүген Илгиз Исхаковның карапларын күрсәтәбез. Бу да шедевр, менә Шамаиллар шедевры. Бакыяга урманчы Дәрдемәнднең менә ясаган, аның да күргәзмәләрен аңа 93 яшендә Түбән Камада оештырып биргән мизгелләр искә төште бүген. Һәм инде әлбәттә күчәбез менә безнең дустыбызга Илгиз, гомумән Илгиз ул аерылып тора безнең рәссамнар. Менә безнең өч рәссамыбыз, шулар арасында ул үзенең менә шын ирләшә характеры белән, аның характерын ныгыткан, шуннан да шушы диңгез генә түгел, менә безнең татарның мөхите. Мин гомумән татар тормышын шушы карап белән бәяләр идем. Чөнки нәктә татар менә шушы карап диңгез буйлап гизгән кебек үк. Татар да бөтен дөнья буйлап гизеп үзенең тормышын корган. Мең төрле язмышлар, мең төрле гомумән тарихта үзенең ныклы адымнары белән баручы татар бит ул. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 20 елга чигереп, республика телевидениесының тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып, Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Набиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. 2003 елның 29 августында булган ТНВның бер елгына башланган хәерле иртә тапшыруында республикасының күренекле шәхесләрендә бик хөрмәт белән яратып сөйләделәр. Менә шул сюжетларның берсен хәтердә яңартам.
Үз гомерен радиога, телевидениега башлаган Әминә Кәримовна Сафиуллина турында тулы бер сюжет бирү бик урынлы иде. Телевидение. Күп мәсьәләлек һәм могҗиза бар бу сүздә. Экранның бу ягында күп санлы тамашачы булса, икенче ягында шул телевидениенең могҗизалыгын барлыкка китерүче операторлар, мөхәррирләр һәм әлбәттә алып баручылар. Һәр каналның йөзе ул алып баручылардадыр. Бер күрешү сәхифәбезнең бүгенге бәйрәм чыгарылышында Россиянең һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, диктор Әминә Сафиуллина телевидение дигән зур гаилә турындагы фикерләре белән уртаклашып, студия тарихы белән таныштырыр. Яратып кына карыйм, адәм һәм Хава. Адәм белән Хава, аннан яшәү яме Гөлнара алып бара бит аны, үзебезнең Гөлнара бездә эшләгән. Аннан хәбәрләрне караштыргалыйм. Аннан соң менә сезнең хәзер башланды бит татарча теге атналык күзәтү. Илфат Фәйзрахманов тапшырган. Илфатның теле бик матур. Тамашачы экраннан диктор яки алып баручының күңел җылысын тоярга тиеш. Ләкин бүгенге көн җиһазлары моңа юл бирми шикелле ди Әминә ханым. Менә суфлер әйбәт әйбер. Ләкин аның менә миңа бер кимчилеге бар шикелле тоела. Менә без элек укыганда менә ничектер укыйсың, менә камерага карыйсың, кешеләр белән аралашасың, ничектер синең күз карашыңда икенче бит. Аларның беренче максатлары өлгергә соңга калмаска. Дикторларны элекме, хәтта әйтәләр, визитный карточка, студия дип инде. Театр училищесында укыганда ук Әминә Сафиуллина радио эше белән кызыксына. Уку йортын бетереп, 10 ел дәвамында радиода диктор булып эшли. Соңыннан телестудия ачылгач, аңа радиодан телевидениегә эшкә күчү турында тәкъдим ясала. Анда бит инде 10 ел эшләгән бит. 10 елдан соң инде үземне олы сизгәнмендер. Анда бит яшьләр эшли, анда бит бик матур кешеләрне җыялар. Менә мин әйтәм икән, мин инде сине шундый дип уйлыйм, шундый дип табам. Минем күземә шулай күрнәсең әле дип председатель әйтә Михаил Филиппович Долгов. Күпмедер эшләгәч, Әминә ханым әдәби нәфис тапшырулар редакциясенә баш мөхәррир итеп билгеләнде. Телевидениедән бөтенләй киткәч, гимназиядә балаларга этика дәресләрен укыта. Журналист эшен бәяләүче бердән-бер чара ул тамашачы тарафыннан ясалган бәядер. Элегрәк эшкә бәя ничек ясалган? Мәскәүгә чыга торган идек һәм студияга бәяне бирәләр. Студия ничә тапкыр чыга Мәскәүгә, нинди тапшырулар чыга? Шуңа карап. Мин сезнең бәйрәмегездә сезгә зур уңышлар, һаман шулай үсүегезне, һаман шулай яңалыклар ачуыгызны, яңа цикллар, яңа тапшырулар, яңа алып баручылар, яңа журналистлар тууын телим. Бәхетле булыгыз. Әминә Кәримовна Сафиуллина белән озак еллар бергә эшләү миңа да насип булды. Телевидение дикторының нинди хезмәт булуы, нинди мөһим җаваплы эш икәнлеген аңлату өчен, төшендерү өчен мин аңа гомер буе рәхмәтле. Хөрмәтле тамашачылар, Рамазан айы дәвам итә. Һәр кайсыбызга изге гамәл гыйбадәтләр кылып, Аллаһы Тәгаләнең шиксез рәхмәтенә ирешергә насыйп әйләсен. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, сау булыгыз.